Хикәя. Буранда. Безнең укулар караңгы төшкәч кенә укып бетә иде. Балалар күп, төшкә кадәр укытырга урын булмагандыр. Элек 2 класс, 32 бала белән була иде. Укып бетте, урамга чыкса, күз ачкысыз буран. Кайтырга чыктык. Өйләрдә янган лампочка утларына карый кайтабыз. Бер үзем калдым. Барысы да берәм-берәм өйләренә кереп киттеләр. Безнең өй кырында урнашкан. Кырга чыгып китәр өчен тыкрык калдырылган. Үзем генә калгач, җиннең тавышы да үзгәрде. Әллә нинди чинап елаган бала тавышлары чыгара башлады. Яңгыры, кары күзгә бәреп, кереп әрнетә. Җил белән керәшә кечкенә күперне узып, сизәк кенә тауны менеп, үзебезнең урамга килеп кердем. Безнең урам айрым бер хуҗалык кебек. Уң гына йорты белән кечкенә генә күпере белән авылдан аерылып тора. Үзебезнең урамга керү белән буран тагы да каты күтәрелеп китте. Кырның җиле белән буран сызгыра, елый, уйларыма батып, тыкрыкка килеп кергәнемне дә хәтерләмим. Инең утында күрмәгәнмен. Ине узып барам икән. Шунда, кызым, кая барасың дигән тавышка айнып киттем. Капка төбендә әти көтеп торган булган, сизенеп чыккан. Буран адыштыра, саташтыра дигәнне зур үскәч кенә ишеттем. Төштәге кебек йоклаган хәлдә кырга чыгып барам икән. 21 ел. Буран. Буран елый, буран дулый, буран сызгыра, буран кытыра, буран адаштыра. Буранда яңгырлы кар ява, буранда җил тузына, буранда йөрәк ярсына, буранда күңел урын таба алмый. Буран тынды, буран ял итә, буран күп кар бүләк итә, буран рәхмәт сиңа, буран бәла каза китермәде. 21 ел.